Дирижер, педагог Фуат Шакир улы Мансуров 1928 елның 10 гыйнварында Казакстан СССРның баш каласы Алмата шәһәрендә татар гаиләсендә туа. 1950 елда Алмата университетының физика-математика факультетін тамамлый. Шунда ук укытырга да калдырыла. Ә инде тагын бер елдан, ягъни 1951 елда виолончель классы буенча Алмата консерваториясын тамамлый. Мәскәү консерваториясы аспирантурасында дирижерлык осталыгына өйрәнә. 1949-67 елларда Казак халык уен кораллары оркестры баш дирижеры, Казакстан СССРның дәүләт симфоник оркестрын оештыручы һәм беренче баш дирижеры. Шулай ук Казакстан академия опера һәм балет театры, Казакстан радиосы симфоник оркестры баш дирижерлары була. Фуат Мансуров Казакстанның музыка мәдәнияте үсешенә гаять зур өлеш кертә, милли музыка әсәрләренә зур игътибар бирә. 1967 елдан иҗатын Мәскәүдә зур театрда дәвам итә. Бер үк вакытта 1968-70 елларда ул Казандагы опера һәм балет театры баш дирижеры, 1986 елдан башлап Татарстан дәүләт симфоник оркестры баш дирижеры һәм сәнгать җитәкчесе. Фуат Мансуров дөнья классикасын тәшкил итүче Көнбатыш Европа, рус опера һәм балет репертуары әсәрләренең барысына да диярлек, шулай ук хәзерге заман чит ил һәм рус композиторлары әсәрләренә мөрәҗәгать итә. Симфоник дирижер буларак классик һәм заманча әсәрләрдән бай репертуар булдыра. Аның Татарстан Республикасы симфоник музыка һәм театр музыкасы үсешенә керткән өлеше бәяләп бетергесез. Моны раслап, татар опера һәм балет театрында милли опера һәм балет үрнәкләреннән иң танылганнарын Нәҗип Җиһановның Алтын чәч, Җәлил операларын, Фәрит Яруллинның Шүрәле балетын яңа редакциядә сәхнәгә күтәрүен әйтүдә җитәдер. Татар симфоник музыкасын пропагандалаудагы хезмәтләре исә аерым бәяләүгә лаек. Татарстан композиторларыннан Нәҗип Җиһанов, Мансур Музаффаров, Александр Ключарев, Фасил Әхмәтов, Александр Миргородский, Анатолий Луппов һәм башкаларның күпләгән симфоник әсәрләрен беренче булып яңгыратучы ул. Дирижер буларак Фуат Мансуров дөнья күләм абруй яулый. Бармаган җирем, басмаган туфрагым юк, ди ул үзе. Концерт программалары белән Англия, Франция, Төркия, Бразилия, Көньяк Корея, Греция, Германия, Чехословакия, Югославия, Венгрия, Австралиядә чыгышлар ясый. Аргентинада, Төркиядә, Финляндиядә опера һәм балет спектакльләрен сәхнәгә куя. Татарстан Республикасы дәүләт симфоник оркестры белән Көнбатыш Европаның Германия, Франция, Италия һәм башка илләрендә гастрольләрдә була. Ләкин бөтенләйгә күчеп эшләү тәкъдимнәрен һәрвакыт кире кага килә. Бүтән нәрсәдә акча белән исәпләнми дигән ныклы фикеренә ахырга кадәр тугры кала. Фуат Мансуров 1951 елдан укытучылык эшчәнлеге алып бара. Мәскәү, Казан консерваторияләрендә укыта. Профессор, Россия дирижерларыннан беренче халыкара фәннәр академиясе академигы. Мәскәү консерваториясендә оркестр музыкантларын әзерләүнең яңа методикасын, симфоник оркестрга көйләнү өчен биремнәр системасын эшләп гамәлгә кертә. Аның шәкертләре дөньяның иң атаклы оркестрларында эшли. Бу маэстроның иң зур горурлыгы була. Ул үзе дә музыкаль әсәрләр иҗат итә. Эшчәнлегенең бу юнәлешенә мисал итеп симфониясын, Фәрит Яруллинның Шүрәле балеты темаларына симфоник сюитасын күрсәтергә мөмкин. Гомумән, Фуат Шакир улы Мансуров уникаль шәхес. Искиткеч яхшы хәтере аңа партитурга карамыйча да эшләү мөмкинлеге бирә. Гап-гади гаиләдә туган, 7 яшенә кадәр казак һәм күршедә яшәгән француз теле укытучысы ханым өйрәтүе белән бераз француз телләрен генә белгән малай рус һәм татар телләреннән тыш инглиз, немец, француз, испан, итальян, поляк, төрек, кыргыз телләрендә иркен аралаша. Тимер аякта узышу һәм альпинизм буенча спорт остасы була. Биеклекләре 7000 метрдан арткан тау түбәләренә 4 тапкыр күтәрелә. Фуат Мансуров Казакстан СССРның
ТССРның һәм Россия Федерациясының халык артисты, Россия Федерациясының атказанган сәнгать эшлеклесе исемләренә лайык була. Дирижерларның халыкара Бөтен Союз һәм Бөтен Россия конкурслары лауреаты, Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе, Хезмәт Кызыл байрагы, Халыклар дуслыгы, Почет билгесе орденнары белән бүләкләнә. 2010 елның 12 июнендә Мәскәүдә вафат була. Троекурова зиратында җирләнә.